Илмир Низамовның «Кара Пулат» операсы сәхнәгә кайтты. Ул Кәрим Тинчурин театрында 5 көн дәвамында күрсәтеләчәк. Беренче тапкыр ул 2015 елда уйналган иде. Музыкаль әсәрнең кабат сәхнәгә менүе ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган. Әсәрнең либретто авторы Татарстан Республикасының халык шагыйре Ринат Харис. Ул риваятләргә нигезләнгән. Тулырак киләсе сюжетта. Татарның бай тарихын, музыкасын, әдәбияттын яктырткан спектакльне халык көтеп алган. Тәүге куелыштан соң инде 7 ел узган, сагындырган. Болгар тарихына кагылышлы, тарихта шул мәхәббәт тарихын, шул кызларның батырлыгын, 12 кызның батырлыгын сөйләүче шәшән буларак миңа җитми калган иде. Без аны театрда уйнадык, инде бер спектакль Качалов театрында күрсәттек, аннан бер тапкыр Мәскәүгә барып уйнадык та, шуның белән тукталды. Һәм ниһаять тагын теге яшьлек белән очрашу кебек, ниһаять яңадан сәхнәгә әйләнеп кайтты, яңа геройлар белән. Бу 7 ел дәвамында миннән еш сорап тордылар, кайчан Кара Пулатны тагын кабат күрер булыр дип. Һәм мин бик шатмын, бу мизгелләр хәзер менә алда безне көтеп тора. Беренчедән, икенчедән, әлбәттә 7 ел теге все меняется дип әйтәләр бит. Шуңа күрә ниндидер мин үзем дә бу музыканы теге вакытта ул яңа булганга күрә мин аны башкача сизә идем. Ә менә хәзер ул инде минем өчен үземә дә теге инде минеке дә кебек түгел. Ул инде менә шундый классик әсәр кебек яңгырый минем өчен. Һәм ул ниндидер теге башкача хисләр тудыра эчемдә. Операның нигезендә Аксак Тимер гаскәрләре тарафыннан яндырылган 12 кыз турында риваять. Шәһри Болгар каласына Сәмәрканд әмире Тамерлан гаскәрләре бәреп керә. Аларга кәнисәкләр арасыннан хан кызын ачыкларга кирәк. Ләкин берсе дә аны күрсәтми. Хан кызының утта янмавы турындагы хәбәр фаҗигагә китерә. Кызларны Пулатка ябып үттертәләр. Сагындырылган да, онытылган да, гомумән яңа спектакльгә кергән кебек булды. Бу музыканы инде без гел яратып искә төшерәдек. Нишләптер операларда инде ул баритоннарга гел шундый явыз рольләр башкарырга туры килә. Һәм инде минем өчен бу теге хәзерге вакытта норма дип әйтергә кирәк. Шуның өчен барыбер да бер рольгә килсәндә иң беренче чиратта минем өчен һәрбер роль бу драматик яктан ишетә булса шушы персонажның нидер булса ички дөньясын ачырга. Спектакльдә туган илгә тугрылык алга сөрелә. Моңа өстәп мәхәббәт тарихы да бар. Туры Батыр белән Нәргизәнең арасындагы саф сөю хисләре трагик төсмер ала, тик алар аңа тап төшерми. Төп рольләрдә Илгиз Мөхетдинов һәм Илүсә Хуҗина. Авыр партия, җиңел партия түгел. Шуны әйтәсем килә, Илмир миңа үзе әйтте, бу партияны язганда мин сине күз алдыма тотып яздым диде. Һәм бу опера чыгар алдыннан инде ул миңа шушы Нәргизә ариясын инде җырларга мөмкинчелек бирде. Һәм беренче куйган вакытта кызганычка каршы мин 7 ел элек Алманиядә укыйдым һәм үземнең чыгарылыш сольный концертымда мин иң беренче булып аны Алманиядә татар телендә үземнең концертымда башкардым. Беренче куелышта Туры Батыр ролен Рузиль Гатин башкарган иде. Хәзер ул Италиянең Ла Скала театрында җырлый. Бу юлы композитор рольне элек масса сәхнәләрендә катнашкан Илгиз Мөхетдиновка ышанып тапшыра. Аңа төрле халәттә җырларга туры килде. Авыр иде ул башта. Аннары бер ике тапкыр менеп төшкәч теге, җайлы икән, тәртип нормаль. Мин бик шат. Бүген бunda булуыма бик шат. Дәвам итәргә бу операны, чөнки без аны бик каты яратабыз. 7 ел сусап көттек без аны. Кем булса да булып уйныйм диде минем графага. Мондай әсәрләрдә уйнарлык яшырчыларыбыз, күңелне актарырлык көйләр язучы композиторларыбыз булганда татар сәнгатенең киләчәге өмет уята. Кәрим Тинчурин театрының Ильяс Камал җитәкчелегендәге камера оркестрына әлеге тамашада 14 музыкант кушылган. Теге вакытта чакырылган оркестр булса, бу юлы безнең оркестр әзрәк кичәйтелгән составта инде. Үзгәрешләр булды оркестровкада, чөнки безнең составта беренче редакциядәге партитурадагы уен кораллары барсы да юк иде. Шул вакытта безнең табылганнары аларын да кулландык, бөтен музыкантларны, үзебезнекеләрне.
Миңа калса кызык болот иш. Музыка жағынан бізге енді үйлесімді. Үшіншіден тарихи деген сияқты ауқымды сондай тұлғалардың және де түрік тілдес халықтың деген бірге үйлесіме бірдей болып келгенінен мен үшін бұл үлкен ерекше сондай салтанатты шарада қатысқаныма. Енді бүгінгі премьерада аса қатты толғанып тұрған жоқпын, өйткені бәріміз дайынбыз. Музыка жағынан өзіме қатты жағымды, сыйласымды, сол үшін үлкен рахмет. Ташлар яна, кырыш яна, дөнья яна, тик кеше исеме янмый. Спектакльдә еш кына шул сүзләр кабатлана. Кешенең кылган гамәлләре онытылмый, яхшылык та, яманлык та тарихта калачак. Авторлар бу хакыйкатьне һәр кемгә җиткерергә тырыша. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан.